barıгызга да сәлам. 23-нче тапкыр узыш Айдаманнар мәктәбе җәен балаларга багышларга теләүчеләрне кабат бергә җыйды. Әлеге мәктәпнең ничек узганын без сезнең белән хәзер бергәләп күзәттербез. Ниһаять без үзебезнең җәебезгә әзерләнә башладык һәм бу елның үзенчелеге ул Баҗитәкләр мәктәбе белән бер рәттә медиа мәктәптә уза. Әлбәттә бу җитәкләрне без төрле яктан әзерлибез һәм шул ук вакытта медиа юнәлеше дә безнең өчен елдан-ел мөһимрәк була башлый. Һәм Алла бирсә без үзебезнең аланнарыбызны эчтән дә, тыштан да бик матур күрсәтербез. Безнең Айдаманнар мәктәбе ул ел дәвамында эшләүче проект. Чөнки Айдаманнарны бары тик 7 көн эчендә генә Айдаманлыкка өйрәтеп булмый әлбәттә. Әйтик, көз көне башлыйбыз һәм көз көне тәмамлыйбыз. Ул ел дәвамында эшләүче менә шундый бик шәп һәм бик зур проект. Быел без практикага басым ясарга булдык. Һәм инде нәкъ менә хәзер безнең конкурс программасы бара. Кайда Айдаманнар үзләрен сынап карыйлар һәм үзләренең беренче тәҗрибәсен ала алалар. Бу үзенчәлек Айдаманнарга бик файдалы булыр дип өметләнәбез һәм инде бу Айдаманнар мәктәбенең нәтиҗәсен без җәй көне күрербез. Айдаман роле ул балалар белән гел аралашуда булган кеше һәм инде беренче чиратта мөһим әйберләрнең берсе ул балалар белән аралашу усуллары, балалар белән төрле педагогик очракларны чишү һәм инде психологияны өйрәнү. Бу кешеләрнең сез барында сәләтле җәйдә күрәчәксез, шуңа күрә һәр вакытта да безнең белән булыгыз һәм яңалыкларны күзәтеп барыгыз.